Безгә берәр ниндидер юнәлеш сайларга тиеш. Һәм дә инде моның турында Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм хәдисендә әйтә, иннәмәл амәлү бинният. Чыннан да бөтен гамәлләр нияткә карап. Димәк, без үзебез өчен ниндидер теләк булдыргач, ниндидер омтылыш булгач, без э, катгый карар кабул итәбез. Мин менә шул юл белән барам дигән катгый карар. Һәм дә инде катгый карар гына җитми. Әйтик, мәсәлән, берәрсенең теләге бар, үзегез әйтмешли, уңышлы буласы килә, әмма дә ләкин ул көне буе өендә диванында ята, алай, алай уңышка ирешеп булмый. Һәм дә инде э, моның турында Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм башка хәдисендә әйтә, әгәр дә сез Аллаһ Тәгаләгә дөрес итеп тәвәккәлләсәгез, үзегезне Аллаһ Тәгаләгә дөрес итеп тапшырсагыз, ул сезне кышларны ризыкландырган шикелле ризыкландырыр иде дигән Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм хәдисе. Ул кошлар иртә белән ач килеш ояларыннан очып китәләр һәм кич белән ояларына тук килеш кайталар дигән хәдис.